Яңа сафка баскан агросәнәгать паркы эшчәнлеге республиканы гына түгел, башка өлкә вәкилләрен дә кызыксындыра. 16 гыйнварда Әстерхан өлкәсе хөкүмәте рәисе урынбасары вазифаларын вакытлыча башкаручы авыл хуҗалыгы һәм балык сәнәгате министры Алексей Галкин җитәкчелегендәге делегация Зәйгә килде. Кунакларны район башлыгы Разиф Кәримов каршы алды. Алар сәнәгать паркының эшкәртү цехлары, шулай ук сәүдә итү урыннары белән таныштылар. Визит ахырында Алексей Галкин әлеге комплексның әһәмиятле бина булуын һәм аның эшчәнлеге Конечно, поражен именно вот как государство, такой государственный подход к реализации продукции мелкотоварных хозяйств, потому что мы все прекрасно понимаем, что не у всех, кто умеет там выращивать, заниматься животноводством, но в небольших объемах есть выход на рынки, они просто физически, может быть, у них не будет возможности стоять на рынке торговать, потому что есть, надо будет на хозяйстве. А здесь, конечно, создаются условия для того, чтобы люди могли работать и продавать достойно свою продукцию. Алексей Галкин сүзләренә караганда, киләчәктә агросәнәгать комплексында шулай ук Әстерхан якларыннан китерелгән балык, яшелчә, карбыз, каун кебек җиләк-җимешләрне сату мәсьәләсе дә хәл ителәчәк. Моннан тыш, Әстерхан делегациясе бу көнне Зейлеватор җаваплылыгы чикләнгән ширкәте Зей шикәр заводы акционерлык җәмгыятендә булып, аларның эшчәнлекләре белән якыннан таныштылар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Игорь Майоров, Татарстан хәбәрләре.